Sağındınızmı? Min de sizni bik sağındım. Selam dostlar. Siz TMTV kanalında Yaşlık Tavışı topşuruğun qaraysiz. Min Aliya Mübarakova. Hazır birgele barlıq kliplarını da qarab, qoy tejirchilarning nishanchi bosqichda o'rnashganini ochiqlarmiz. Ketdik. Соңғы вакытларда минем тормышымда нигә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Dertlendirib yüreğimini sen hamanda turasın. Bir gün bilmey hallerimini sen anlatayasın. Hallerim benim yaxşı, xəyallar benim yaktı. Dayanım yüreğimini hislerim dolu baktı. Hallerim benim yaxşı, xəyallar benim yaktı. Dayanım yüreğimini hislerim dolu baktı. Günler tuva seni oylap, dünler yıldızlı tuva. Şafak için büyütürüne, göklerin zarın tınla. Hallerim benim yaxşı, xəyallar benim yaktı. Dayanım yüreğimini hislerim dolu baktı. Hallerim benim yaxşı, xəyallar benim yaktı. Dayanım yüreğimini hislerim dolu baktı. Hallerimni söylemeyim, bäxetkə gözlər diyər. Bäxetine түзмей күпләр, минем yüreğim түзәр. Hallerim минем яхшы, xəyallar минем якты. Dayanım yüreğimni hislerim dolu baktı. Hallerim минем яхшы, xəyallar минем yaktı. Dayanım yüreğimni hislerim dolu baktı. Hallerim yaxşı, xəyallar yaktı. Dayanım yüreğimni hislerim dolu baktı. Hallerim benim yaxşı, xəyallar benim yaktı. Dayanım yüreğimni hislerim dolu baktı. Dayanım yüreğimni hislerim dolu baktı. Uzgan atlarning jеңүчесе Илшат Хамадиев bu atnada biraz gına tın alıp 9-nчы bosqichda o'rnaша. Biz onun bilan kelishamiz. Gel jеңә башласаң, ул jеңүнең тәме бетә бит. 9-nчы позицияда бүген Илшат Хамадиев. Римма Сафиуллинаның клипларына игътибар итсәгез, ул гел матур күлмәкләр киеп йөрергә ярата. Бу атнада аның клибы 8-нче урында булса, аның образларына гел 1-нче урын биреп була. Каршы алыгыз, Римма Сафиуллина.
Çakırıp dara Bıxıt tağı çakırıp dara Элина барлык кызларга хас булган матур киемнәр, үзенчәлекле образлар сайлаудан артта калмый. Клипларында да сыйфат гел беренче урында булырга тиеш. Бу атнада 7нче баскычта урнашкан Элина Нишеваның клибын карап үтик. Yaşarma hislerim Sözsüz mine olmazsın Senin son yüreğin Oynar Хәзер кызлар гына түгел, егетләр дә матур киенеп йөрергә тырыша. Егетләргә дә нинди генә образлар юк. Телисең икән матур классик костюмнар. Телисең икән капчык сынган матур спорт кофталары. Чираттагы җырчы егеткә дә бөтен образлар килешә. Каршы алыгыз 6нчы баскычта Валерий Назаров. Yes. Да, без кызлар гаилә белән берәр кая бара башласак, үзебезгә образ әзерләп бетергәч, иребезгә, балаларга нәрсә киргән икән дип уйлап йөри башлыйбыз. Чираттагы резидентларыбызда андый авырлыклар бик сирәк очрый, чөнки алар икесе дә иҗат кешесе. Гел матур киенеп, матур җырлар бүләк итәргә тырышалар. 5нче урында Рамил һәм Рамилә Хайретдиновлар. Үзенең матур клибы белән Эдуардо Магдиева әкрен генә өске баскычларга менеп килә. Аның социаль челтәрләрен күзәтеп барсагыз, ул шулай ук бик матур киенергә ярата. Бу атнада ул 4нче позициядә. Аңа зур уңышлар теләп, аның клибын карап узабыз. 4нче урында Эдуардо Магдиева. Ana hislerim Ömürlük yazım bu Nazım bu ana Илнур Юлламанов үзенең клипларында даими рәвештә кызыклы классик костюмнар киеп төшәргә ярата. Һәрвакыт клипларында сюжет линиясе тудырырга һәм аны үзенчәлекле итеп тапшырырга тырыша. Бу атнада ул 3нче баскычта. Каршы алыгыз Илнур Юлламанов. Min unutulmazsın, min unutulmazsın.
Әлеге җырчыга бу атнада беренче баскычка менер өчен бик әз генә вакыт җитми калды. Ләкин шулай да икенче урын белән аны чын күңелдән котлыйбыз һәм җиңүен көтеп калабыз. Каршы алыгыз икенче позициядә Илдар Идиатуллин. Тәр-дә-дәм! Бу атнаның җиңүчесен белер алдыннан барлык урыннарны тагын бер карап үтик әле. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты. Дөнья ул минем йөрәгемне, хисләрем тулы бакты. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Күпме еллар үткәндә, яшәрмә хисләрем, сез мине аңласын, синең саф йөрәгем. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менәр өчен. Тормыш баскычлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Güller ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә куркам, бәхетемә күзләр тимәсин. Йөрәгем тилерде, нишләтең икәнсең, йоклаган гөлне. Anlatmada, sıvıtmada iki yürek arasın. Canlardağı sağışlarını bәхет nurlu kaplasın. Ләкин яраламагына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың, минем дә кирәгемне. Беренче урынны игълан иткәндә нишләптер гел җырлыйсы килә. Бүген җырлап тормыйм, ләкин аны җырлатам. Каршы алыгыз яшьлек тавышы тапшыруының бу атна җиңүчесе Эльвир Габдуллин. Эльвирны чын күңелдән котлый, аның клибын карыйк. Кичә Менә шулай, бүгенгә барлык урыннар да билгеле. Алга таба ничек буласын, бары тик сез хәл итәсез. Мин Алия Мөбәрәкова сезнең белән саубуллашып торам. TMTV каналында күрешербез. Пока-пока.
Rishad Xatulin yangi konsert programmasi borasida qola 7 aprel Sterli tomoq 8-9 Tuymazı 11 Olabog'a 12 13 Tubankama 15 16 17 Yorshola 18 Elmet 20 21 Ufa 22 Durtile 23 Yuqori Erkay 27 28 29 30 aprel Qozon 2024 yil Yashikov 6+. Min yollarga Чыгарылышта катнаш Авырылып килгәндә бетсә түгел күңелләрдә дә язгы Янәшәмдә генә атлалы Саф хисләренең шәшәк аткан чагы Күңелемнең нәкъ шундый мәле Атна сайын яңа концертлар. Безне карыйлар, яраталар, кушылалар. Тайм ТВ. Таныш йөзләр, якты төсләр. Кайнар сәлам татар иле. Исәнмесез яраткан телевизор караучыларыбыз. Исемем Илүзә. Сез музыкаль каймак хит парадының телевизион версиясын карыйсыз. Сизәсезме? Тәрәз артында гына түгел, күңелләрдә дә язгы кояш балкый. Йөрәкләрне җылыта. Гел шулай булып калсын. Кәефләребез иң югары ноктада торсын дигән теләктә тапшыруыбызга старт бирергә тәкъдим итәм. Димәк, башлыйбыз. Музыкаль эфирыбызны Арина Юртаева мотор җыры белән бизәп җибәрергә инде әзер. Яз һавасын сулыйк һәм чираттагы клипны бергәләп карыйк. Киттек! Музыкаль каймак тапшыруын Вадим Захаров искиткеч җыры белән алга таба дәвам итә. Календар битләрендә яз булса да, клипта инде җәйнең кызган чагы, шулай ук кызган хисләр, беренче мәхәббәт һәм матур егет-кызлар да нәкъ менә биредә. Ярый, күп сөйләп тормыйк, тизрәк клипның үзенә күчик. Хит парадыбызны зәвыклы Илвина алга таба дәвам итә, дуслар. Йөрәкләрегездә язгы кәеф, ә телеэкраннарыгызда TMTV аша барган клиплар булсын дип телик тә, Илвинаның дәртле җырына күчик.
Чираттагы катнашучыбыз Филус Кахиров иң дәртле җырларының берсен безгә бүләк итәргә, көч, дәрт, энергия истәргә тулысынча әзер. Шуңа күрә вакытны сузмыйк, тиз генә клипның үзенә күчик. Яраткан телевизор караучы дусларыбыз, безне социаль челтәрләрдә эзләп таптыгызмы әле? Юк икән, тизрәк кулыгызга телефоныгызны алыгыз һәм бу хатаны төзәтегез. Telegram һәм ВКонтактеда сезне көтеп калабыз. Әлегә зәңгәр экраннарда Азали Вәлиеваның чыгышын көтәбез. Җырлы гаиләләр хит парадыбызда ишәя бара. Димәк, матур сыйфатлы клиплар да музыкаль эфирыбызда арта дигән сүз. Үзебез ясаган нәтиҗәләр белән шатланып, куанып, чираттагы парга Рамиля Хайретдиновларга эфир киңлеген тапшырыйк. Карыйбыз һәм ләззәт алабыз. Музыкаль уфукта мәхәббәт очпочмагы, яраланган йөрәкләрне һәм матур музыкаль композицияне үзенә туплап торучы клип. Бергәләп Лилия Ишмиярованы каршы алыйк. Нәкъ менә әлеге мизгелдә Рәзил Камалов безне музыкаль транска алып китәргә, үзенең иҗат җимеше белән күңелләрне күтәрергә тәкъдим итә. Без исә каршы килмибез, эфир киңлеген Рәзилнең үзенә тапшырабыз. Хит парадыбызның чираттагы резидентлары матур гаилә Рамазановлар. Нәкъ менә әлеге пар сыман яратып, яратылып, наз һәм язга төренеп яшик дуслар. Игътибар экраннарга. Бу атнаның җиңүчесен билгеләр вакыт җәмәгать. Әлеге җаваплы эшкә керешкәнче барлык катнашучыларны һәм аларның чыгышларын искә төшереп узыйк. Без
белән бергә калыгыз. Шундый рәхәт синең янда булгач, тойы синең солышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Biz yaratkan yarlar eni buldu köpten. Bizden uğramda da şeyler demek ötken. Gitme deyip etme zinhar, karşı çıkma benim yoluma. Yıldanı yok aşk aşıları işikleri baskışları Güller işitirler Ayılıp günde Beni yaratan sine bilmesin Irkelep nazladı, yaradı deyip uyladım. Işanıp tatlı sözlerge aldandım, şul aldandım. Akar bulup konuymalı uçlarıma Boran bulup alıymalı kışarıma Billerinden ulbimele gelip konup Ağardım minin kardan yanlı akarıma Алга атлыйбыз, мотор җырлар тыңлыйбыз һәм сыйфатлы клиплар карыйбыз. Чиратта үзенең мәгънәле җыры белән Ленор Бектемиров. Елмаеп, көлеп, булганына канәгать булып чираттагы чыгышка күчик. Забу Эшләр Әйтелмәгән шул сүзләрем Кадерле телевизор караучы дусларыбыз, ничек кенә кызганыч булмасын, музыкаль каймак тапшыруына нокта куяр вакыт килеп җитте. Иң мөһиме, урамда нинди һава торышы булуга карамастан, күңелегездә яз һәм һәр вакыт наз булсын. Мин Илүзә нәкъ менә шушы урында барыгызга да яхшы кәефләр теләп, сау булашам, киләсе очрашуларга кадәр. Исән сау булыйк, яратып һәм яратылып яшик. Thank you.